Алланың ярдәме һәм рәхмәте белән менә инде бу дөньяда 83 ел гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сулейманова Фәрисә Юнусовнаны экраннар алдына чакырып алам. Гүзәл гомер бәйрәме форсатыннан котлау һәм рәхмәт сүзләрен аңа балалары Илдус, Сөлман, Алисә, Иршат, Нурисә барчасы да бала оныклары белән җиткерәләр. Инде хат авторы, безнең тугрылыклы тамашачыбыз Алисә апа күз яшьләре аркылы хатымны язам дип. Чөнки әнкәйләрне гомере буе яшь килеш тотасы килә. 1937 елның октябрь аенда Газиз әнкәебез 13 балалы гаиләдә дөньяга аваз сала. 60 ел гомерен ул Шигуны бистәсендә үткәрә. Гомер агышы барлык бер туган апа абыйларын инде бакыйлыкка күчерде. Әниебез кызларының тәрбиясен күреп, кунактан кунакка Никулина Сызрань шәһәрендә картлык көннәрен кичерә. Газиз әнкәбез бу дөньяга 6 бала тудыра. Кызганычка каршы Рахип улы 1 ел ярым элек мәңгелек дөньяга китеп барды. Сөенече һәм юанышы булып без 5 баласы һәм оныклары әнкәй янәшәсендә яшибез. 9 оныгы, 9 оныкчасы, 4 килене, 2 кияве иң зур байлыгы Газизыбызның. Сөекле әнкәебез, гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барын да аңлап яшибез һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә, гафу ит, әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак. Бүген туган көнеңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, гомерләрең бәхетле булсын. Беләбез, син әтиебезне, улыңны да югалту кайгысын әле дә бик авыр үткәрәсең. Дөрес, бу югалту барыбыз өчен дә бик авыр булды. Ләкин син бел, без исән чакта син бер кайчан да ялгыз булмассың. Хәлебездән килгән кадәр тормышыңны бизәргә тырышырбыз. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә, безгә бар сөю, назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең, ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез, куш-уш итеп тутырып. Гомерең матур үссен әнкәебез, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Фәрисә Юнусовна, бала оныкларыгыз сайлаган җыр сезгә бүләк булып бара. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Кутлы булсын әни туган көне, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, озак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Барып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Рәнҗемәшәни үскән чакта, төрле чакларыбыз булганды.